Эфирда парламент хәбәрләре. Студияда Гөлназ Ибрахимова. Исәнмесез. Интернеттан файдаланучы яшьләрне социаль шелтәрләрнең тискәре йогынтысыннан ничек сакларга? Республика парламентында түгәрәк өстәл утырышында шул хакта сүз барды. Мәрхәмәт милосердие хатын-кызлар депутатлар төркеме профильле министрлыклар вәкилләрен, психологларны, педагогларны, иҗтимагый оешмалар активистларын фикер алышуга чакырды. Социаль шелтәрләр, онлайн уеннар, мошенниклар. Интернет аша буларның барысы да яхшы таныш. Хәзер балалар һәм яшүсмерләр кем әйтмешле интернетны су кебек ишә. Тик менә еш кына алар өчен интернет мөмкинлекләренең куркынычсызлыгы турында берәү дә уйламый. Мы должны действительно рассмотреть вопросы информационной безопасности через образовательные учреждения теми средствами, формами, которые сегодня в рамках образовательных учреждений используются, могут быть усилены, могут быть усовершенствованы и, самое главное, работали на эффективность решаемых вопросов. 2016 елда Татарстанда медиа киңлектә балаларның мәгълүмати иминлеген тәэмин итү буенча чаралар планы юл картасы расланды. Хәзерге вакытта юл картасының яңа версиясе әзерләнгән. Ул 2027 елга кадәр исәпләнгән. Сегодня дети и молодежь сталкиваются со множеством опасностей и угроз сети интернета. Дорожная карта стала связующим звеном на межведомственном уровне и позволила систематизировать работу в одном векторе, который проводят все Министерство ведомства Республики Татарстан в рамках своей компетенции по направлению обеспечения информационной безопасности. Хәзер Татарстан мәктәпләрендә цифрлаштырудагы белемне арттыру буенча барлык чараларны күрергә ниятлиләр. Мәктәпләрдә махсус дәресләр үткәрәләр. Будут оснащаться локальными сетями, дополнительным мультимедийным оборудованием для демонстрации контента цифровой образовательной среды. Данный проект сейчас реализуется в пилотных регионах России, и Татарстан в этот проект войдет в следующем 2022 году. Ирина Волынец үз чиратында 14 яшькә кадәрге балаларның социаль шелтәрләрендә булуын шикләргә тәкъдим итте. Аның сүзләренә караганда, мондый тәҗрибә Америка Кушма Штатларында, Европа илләрендә уңышлы кулланыла. Ата-аналар профильле экспертлар тарафыннан киң хуплана. Шуңа күрә Татарстанга мондый карарны гамәлгә кертү инициаторы булырга кирәк. Хәер, моның белән барысы да килешми. Шикләү чаралары проблемаларны хәл итүгә китермәячәк. Татьяна Ларионова киңәшмәгә йомгак ясап, балаларга интернет мөмкинлекләреннән куркынычсыз файдалану өчен шартлар тудыру буенча җитди эшне дәвам итәргә кирәк дип ассызыклады. Онлайн уеннар һәм социаль шелтәрләр файда гына китерсен. 406 гаилә өчен 28 000 квадрат метрдан артык торак, газ, су үткәргечләр, тротуарлар, спорт, балалар мәйданчыклары. Буларның барысы да узган ел Татарстанда авыл территорияләрен комплекслы үстерү федераль программасы ярдәмендә эшләнгән. Масштаблы проектта берничә район катнашты. Күкмара районы чыганаклардан файдалану буенча барысында узып китте. Кайынлык авыл җирлегендә эш грант акчасына ял итү зонасы, спорт мәйданчыгы, Бөек Ватан сугышында катнашучыларга яңа һәйкәл салынган. Кайбер эшләрне авыл халкы ярдәмендә башкарып чыкканнар. Грант алдык, шуның берсе Берзнәк авылында яңа һәйкәл сала алдык, коймалар тотып, яшелләндерү, моторлау эшләрен эшли алдык шушы грант хисабына. Ядегәр авыл җирлегендә дә узган ел күп эшләнгән. Тротуарлар, ял итү урыннары, балалар мәйданчыклары ясалган. Асфальтка балаларга площадкалар, уен площадкалары бик кирәкле, чөнки балаларга җыелып уйнарга урын кирәк. Бу площадкаларда уйнаган вакытта әниләр үзләренең балалары өчен тыныч торалар. Шулай ук без инде 2 грантка төзедек, тротуар җәяүлеләр өчен. Бу безнең өчен бик мөһим, кирәк иде. 3% ипотека Күкмара районында авылларның гезен сизелеррәк яхшыртырга, авыл халкының тормышын уңайлырак итәргә, заманча инженер инфраструктурасын булдырырга, транспортны яңартырга мөмкинлек биргән. Узган ел районда барлыгы 400 миллион сумлык 97 грант акчасы үзләштерелгән. Бик күп кенә балалар площадкалары эшләнде, уен площадкалары эшләнде. Ул безнең районыбызның авылларын тагы да ямьләндереп җибәрде дип әйтәсем килә. Татарстан авыл ипотекасын бирү күләме буенча лидер төбәкләр арасына керде. 1600 дән артык гаиләне торак сатып алу өчен акча белән тәэмин итте.
авыл халкының яшәү шартларын яхшырту өстенлекле юнәлеш. Бүгенгә менә шулар парламент хәбәрләре белән сезне киләсе атнада таныштырырбыз. Ә бүгенгә сау булыгыз.